Сәнәгать үзәге, сәүдә үзәге, гыйлем үзәге. Динсезлек чорында да әле миллионер колхоз. Гасырлар дәвамында Мәшкәрә шулай данлыклы булган. Хәзер бу мирасны барлар һәм кайтарыр вакыт җитте. Бу мәчеттә 1960 елга хәтле колхозның ындыр табагы булды. Менә монда безнең инде рәшәткәләр күренәләр. Ашлык сакланды, монда буена ашлык сакланды. Миңа үземә 5 яшие, әниләр белән монда килә торганым, бик матур. Монда түгәрәк. Монда бик матур түгәрәк баскычлар. Шул баскычлардан инде капчыкка салып пешерә торганнар, бер җирдә уртмый торган шундый матур, тар гына, шундый үзенчәлекле баскычлар. Менә бөтен мәчетче колхозның ашлык склады булды. Революция күмәк хуҗалыгына күчерелгәндә әлеге 2 катлы, калын диварлы йорт бердә амбар булмаган. Хакимияткә совет власте килеп атеизм игълан ителгәч, тартып алынган һәм манарасы аударылган Аллаһ йорты бу. Хәзерге өлеше безнең сөннәт залы. Инде әйткәнебезчә, мәчетебез 1791 елда салына башлап, 1793 елда беренче намаз укылды. Әйткәнебезчә, инде ул вакытында авылыбызда 1000 якын кеше яшәгән. Һәм бу менә без керәбез фарыз залына, шушында инде 250-гә якын безнең инде мусулман кардәшләребез намаз укыган. Мәчетне Габдулла Габдиссалам улы Үтәмишев салдырткан. Ул 18-нче гасыр ахырында бу төбәктәге иң бай татар сәүдәгәрләренең берсе. Туганнары Мөхәммәд Рәхим һәм Ярулла әфәнделәр белән Мәшкәрәдә тукыма мануфактурасына нигез салган. Ә җитештергән тукымаларны Азиягә кадәр илтеп саткан. Габдулла әфәнденең улы һәм оныгы инде беренче гильдия сәүдәгәрләре булган. Гомумән Үтәмишевлар данлыклы нәсел. 19-нчы гасыр башында бакыр заводын арендага алганнар, гасыр ахырында сабын кайнату эшенә нигез салганнар, төзелеш белән шөгыльләнгәннәр. Һәм барысы да туган авылларында. Бер кызыклы гына тарихи фактны сөйлисем килә. Үзебезнең шушы Күкмар районында Янсыбы авылы бар. Шушы Үтәмеш бай мәчет кирәк була авылга. Авыл халкы шушы байның үтеп барышлый авылга туктагач мөрәҗәгать итәләр. Менә сез шундый зур иганәче, сез шундый зур сәүдәгәр, безгә дә мәчет салырга ярдәм итә алмассызмы дигән. Әлбәттә инде бай кеше, акыллы кеше була, яхшы дия. Шушы авыл халкының дугасын алу өчен нәрсә дия? Мин Нижгар базарына барам, мәсәлән, шушында сәүдәм үтсә, сезгә кайтышлый мәчет салдырырмын дия. Әлбәттә инде бу авыл халкы дуга кылып тора бит, аның исән-сау барып, исән-сау кайтсын, сәүдәсе үтсен, буны да аңлаган, шушының кыйммәтен аңлаган. Ярар, мин сезгә салдырырмын димәгән, ягъни авыл халкының дугасы икәнен күрсәткән. Һәм икенче факт, әйе сәүдәсе уңган. Бәлки ул булай да салдырыр иде, ләкин нәрсә эшләгән? Эшчеләр миннән, материал миннән дигән, ләкин ашату сездән. Менә шушы авыл халкы сөйли, 40 көн эчендә мәчетне күтәреп, эшен бетерделәр ди. 40 көн эчендә иң беренче булып хәзрәт үзенең сарыгын чала. Һәм көн саен һәрбер йорттан берәр сарык чалалар. Ягъни ризыкны әзерлиләр, ашны әзерлиләр, осталарны туендыралар. Ягъни бер сарык чаларлык булгач, аннан күз алдына китерә кирәк, күпме кеше булган әлегә эштә инде җәлеп ителгән, мәсәлән, ул осталар булган бит инде. Һәм 40 көн эчендә мәчетне торгызып, менә шушы авылга да әлеге бай мәчет бүләк иткән. Габдулла хәзрәт Үтәмишевнең юмартлыгына тиңнәр булмавы турында Шәһабетдин хәзрәт Мәрҗани да язып калдырган диләр. Дин галиме үзе шушы авылның кияве булган икән. Галимҗан мөфти һәм Салихҗан хәзрәт Галиевлар да Мәшкәрә кызларына өйләнгән. Бу як белән бәйләп башка татар мөселман шәхесләренең дә исеме телгә алына. Әлеге авылның хәзерге күзлектән караганда ул мәгърифәтле каланы хәтерләткән. Ниндидер затлылыгы булган. Безнең инде шушы ветка буе дип әйтик, инде Кышкар, Бәрәскә, Ташкишу мәчетләрендә бөтенсе бер төрле. Инде менә безнең 4 мәчет, инде аларның шушындый әүвәлге мәчетләр. Менә без дә инде үзебез шушы мәчетләргә, имамнарга, бастайларга алып барабыз. Шулар белән шу мәчетләргә экскурсияләргә йөрибез. Бик күркәм мәчетләр менә, чөнки Татарстанның шушы өлешендә, көнчыгыш өлешендә дип әйтик, иң яхшы сакланган, иң күп мәчетләр менә безнең шушы көнчыгыш өлешендә инде. Шушында Идел, Урал, Сибир якларына, Оренбург якларына бик күп инде шәкертләр килеп укыганнар. Бик данлыклы имамнар укытканнар, чөнки аларның рухлары сакланган, аларның шундый җылылыклары бар. Чөнки бу төбәк ниндидер бер галимнәр әзерләткән үзәк булган чыннан да менә карасак, авылыбызның нуры бар, шулай зиратыбызның нуры бар. Чөнки монда бик күп гыйлем таратылган, бик күп гыйлем алынган. Мөнир хәзрәт туган җиренең нурын күрә.
туя һәм сакларга тели. Ул хәзер Мәшкәрә авылында имам хатыйп. 2004 елдан тарихи җәмигъ мәчетне төзекләндерү эшен җитәкли. Инде Аллаһтан бер рәхмәте булгандыр. Ул вакытта Камил Шакиров дигән инде безнең районыбызның башлыгы килде авылыбызга. Шушы мәчетебез аяныс хәлдә иде. Мәчетебезнең үстендә агачлар үсеп утыра. Мәчетебезнең инде юллардан сулар агып керә. Һәм инде борчылып килде. Һәм шушы авыл халкы белән киңәшләшкәннән соң инде авыл халкы инде мине шунда җитәкче куйдылар. Ул вакытта мин имам түгел идем. Һәм инде 2005 елда шу мәчет артыннан инде без инде Аллаһның рәхмәте булды йөрергә. Беренче президентыбыз Митин Рәшәймов 1 миллионны бирде. Соңыннан инде икенче президентыбыз да бик күп ярдәм итте. Һәм инде мирас фонды аркылы 12 миллионлык без эш эшләдек. Әкрен-әкрен бүгенге көндә хәлләр ремонтланды. Бүгенге көндә инде Аллаһка шөкранга бер җиренә су үтми, түбәсеннән су үтми, астыннан су үтми. 18 гасыр ахыры җәмигъ мәчетенә кабаттан манара күтәртелгән, айы куелган. Чөнки динсезлек игълан ителгәч Аллаһ йортының манарасыннан котылырга ашыкканнар. Гәрчә әлеге 1930 елгы фотосурәттә әле аның манарасы да, айы да бар кебек. 21 гасыр башында төзекләндерер алдыннан ул менә шундыйрак ташландык хәлдә булган. 25 ел буена Күкмара төбәкне өйрәнү район музеен җитәкләгән Ләбүдә ханым Дәүләтшина 1994 елда Мәшкәрәдә күргәннәрен искә төшерә. Түшәмнең тишек җире бар, түбәдән су агадыр, манара юк. Ишекләр бикләнми бер җирдә, тәрәзәләр барсы да ачык. Кем тели шул керә аладыр. Бәлки әйтергә дә кирәк түгелдер. Без күргән ул беренче күренеш. Бер ишкән исерек ир кеше йоклап ята иде. Ул эштә икенче этажның идәнендә. Ул вакытта минем күземә яшьләр чыкты, җырлыйсым килде. Шушы хәләткә калдымы шушындый затлы мәчет дип. Шуның хәтле белгечләрне билгән авыл халкына бер нәрсә кирәкми иде. Без килгән саен шаккатып йөриләр, юллар нишләп йөриләр микән дип еш килдек. Кызганыч, ныгытып тормасаң, хәтер тиз жуела шул. Үзе дә мулла нәселеннән булган, әле яңа гына төбәк музее директор итеп билгеләнгән Ләбүдә Дәүләтшина Мәшкәрә тарихын танытырга керешә. Дәүләт органнарына мөрәҗәгать итә, монда аерым шәхесләрне, журналистларны экскурсиягә алып килә. Шулай итеп, боз кузгала. Илдә инде үзгәртеп кору чоры башланган. Һәм тарихи мәчет бинасы әле игътибар үзәгендә булмаса да, инде күз уңына алына. Югыйсә, кем булганыңны белмәсәң, бер кем булмыйча калуың ихтимал. Хәзер авылда шушы ике мәчет, беренче җәмигъ мәчете бинасы 1791 елны төзелә башлый. 93 елны беренче намазны укыйлар. Шушының хәтле затлы ике мәчет ул. Аннары мәдрәсәнең урынын таптык. Без аны казып карадык. Мәдрәсәнең размерын һәм нинди бина булганын күз алдына китерер өчен фундаментны казыдык. Фундамент 1 метрда 10 сантиметр тирәнлектә. Затлы бина булган. Якын тирәне казып карадык та, анда Сәрбия би яшидер ел вакытта. Берәр табылдык бармы? Менә Савыт Саба ватыклары, кыйммәтле моторлар, тәңкәләр, бүтән нәрсә сәдәпләр инде шундый әйберләр генә табылды дип, һәм без үзебездә әзрәк йөреп карадык анда, чынлап та шушы әбинең сүзләре. Мәшкәрә авылы имамы Мөнир хәзрәт Йосыпов сөйләвенчә, әле якын үткәндә, ул яшьрәк вакытта гына да авылда 2 катлы 17 таш һәм агач йортлар булган. Аларның күбесен сүтеп, райондагы башка авылларга алып барып кабат күтәргәннәр. Гасырларга җитәрлек иттереп төзеттерелгән Үтәмешевләрнең 1826 елгы шәхси йорты исә әле дә файдаланыла. Бу алдагы буыннарның хезмәтле һәм хәлле булуын күрсәтә. Авылыбыз бүгенге көндә зур түгел. Инде авылыбызның яшьләре күбесе эшкә китеп бара. Авылыбызда инде колхоз булмаганлыктан күбесе районнарда башка җирләргә эшкә китәләр. Бүгенге көндә инде күп булганда 10-15 инде җомга намазларына киләбез. Абылай һәр вакытта да 5 вакыт намаз мәчетебездә укыла. Инде авылыбыз кичкенә булса да, инде балаларыбызга, инде Рабига абыстай инде кыз балаларга дини гыйлем бирә. Инде хатын-кызларыбыз инде Коръән хәтем өйрәнәләр. Мәшкәрә авылында тагын бер тарихи мәчет бинасы бар. Аның булдырылу тарихы тагын да кызыклырак. 1871 елгы Аллаһ йортыда халыкка хезмәттә булган.
Бүгінгі көндә клуб була торган инде мәчетебез, инде ул миннән алда килгән имам Мидхат абый Сафин хәзрәтебез. Без ул мәчеттә 7 ел инде без анда намаз укыдык. Инде Аллаһтан рәхмәте бар. Инде ул әйтә, кайсы җирлектә мәчет эшли икән, инде ул шушы җирлектә Аллаһ Тәала бәрәкәтен бирә, нигъмәтен бирә, тынычлыгын, иминлеген бирә. Без аны сизәбез. Инде Аллаһка шөкер, менә балаларыбыз да инде юлларда үткәндә матур итеп ассаламу алейкум рахматуллахи дип аларын дәшәләр. Безнең дә шушы балаларга карап без аларга сөенәбез. Моңа кадәр клуб буларак файдаланылган мәчет бинасында төзекләндерү эшләре көтә. Бу хакта безгә сөйләргә, ә сезгә ишетергә язсын. Үзеңә генә ялварабыз, я Раббыбыз, үзең күрүче, үзең белүче. Ә менә 1793 елгы Җәмигъ мәчетенә 2 елдан гает намазына җыелырга мөмкин булыр мөгаен. Төбәк әһәмиятендәге әлеге мәдәни мирас объекты рәсми төстә төзекләндерелә башлады. Ул Татарстан президенты фәрманы белән республиканың бергәләп саклык проекты нигезендә башкарылачак. Бу исә Мәшкәрә мәчете бюджеттан тыш һәм хәйрия акчаларына реставрацияләнәчәк дигән сүз. Үткәнне белмәгәннең киләчәге юк дигән. Әлбәттә безнең бабаларыбыз кайчандыр коры җирдә шушының кадәр биналар салып куя алганнар. Әгәр дә без карасак, аның стеналарының калынлыгы да метрдан артып китә. Мәсәлән, шундый зур мәхәббәт биналар, хәтта баскычын кадаксыз төзегәннәр. Мәсәлән, баскыч менә икенче катка ул кадаксыз. Мәсәлән, шушындый тарихи биналарны әгәр дә торгыза алырлык халәттә икән без менә хәзерге көндә Аллаһка шөкер дип әйтәбез. Инде беренчедән Аллаһка шөкер без буларга игътибар итә башладык. Һәм икенчедән дин иреге, Аллаһка шөкер безнең бу бик зур сөенеч. Чөнки әгәр дә дингә ирек булмаса, моңа гомумән игътибар итүче булмас иде. Һәм өченчедән без бик яхшы яшибез, Аллаһка шөкер. Кайчандыр безнең өчен тырышып, шушы киләчәк өчен уйлап, шушындый биналарны эшләп калдырганнар икән безнең әби-бабайлар. Без әлбәттә аны торгызып, киләсе буынга тапшырырга һәм халыкка хезмәт күрсәтә торган итәргә тиеш. Бер мәчет бүген безгә ничә чорны, күпме үзгәрешне, никадәр язмышны ача. Аллаһ йортларын төзеттергән Үтәмешевларны совет власты урнашу белән кулга алалар, аларның маллары талана, үзләре туган җирдән куыла. Бәхетсезләр кебек. Әмма мәгърифәт таратуга маллары һәм гыйлеме белән хезмәт иткәннәр Раббыбыз каршында бөтенләй башка дәрәҗәгә ия. Михраб өлешендә битегесе. Әйе, михраб өлешәнсе менә күреп тора, лампалар Коръәнне саклана торган уенчыклар булган инде. Бөтен сүзенеке менә бөтен рәсемнәр, буяулар үз рәсемнәре сакланган менә бөтен сүзенеке әлдә сакланган булыр, менә өстендә агачлар үскәнлек белән су кереп кенә мәчетебезнең менә күпмедер өлеше зарарланды, калган өлешләре менә бик әйбәт. Бик күп җирләрдән килделәр, карадылар, менә реставрация ясаганда шушы безнең шушы орнаментларны алдылар инде, сакланып калган. Нәрсә белән җылытканнар? Ничек каясы моның? Җылыта торган җире менә ике якта ике писе булган, менә аның менә торган турбасы. Монда бер пис булган. Бер ападан сорадым, менә ул апа әби әйтеп күрсәтте. Мин кичкенә вакытта күрдем аны дип, һәм тыягында бер пис. Менә турба ике яктан менеп, шунда ике пис җылыткан. Менә корылган. Әйе, аны күреп тора, менә стеналары метрдан артык. Инде шуны хәтлек намаз укыганлык белән бу мәчет инде суынгандыр дип уйламыйбыз. Мәчетләр утын яки газ җылысына гына түгел, адәм баласы сулышы җылысына да мохтаҗ шул. Бу кадәр зур мәчет шундый кичкенә авылга нәрсәгә, ничек тотарлар, тагын ташланмасмы дигән сораулар да ишетелә. Әлбәттә, үзебезнең сорауга без мөселманнар үзебез гыйбадәтебез һәм хезмәтебез белән җавап бирергә тиештер. Чөнки Аллаһка һәм ахират көненә иман китереп инанган, намаз үтәгән, закатын биргән һәм Аллаһтан башка һич кемнән курыкмаган кешеләр генә Аллаһның мәчетләрен җанландырыр. Камил хәзрәт, сәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Хәлләрегез ничек, Рамазанга әзерләнәсезме? Аллаһка шөкер, әлхәмдүлилләх, әзерләнәбез. Хәзрәт, ничек була ул Рамазанга әзерләнү? Рамазан башланганчы күп итеп эчемлекләр, азык-төлек алып куюмы, әллә инде отпускка китәргәме, Рамазанны рәхәтләнеп тотар өчен? Беренче Рамазанга кашан әзерләнергә кирәк? Минемчә, Раҗаб аенда башларга кирәк. Чөнки бер хадистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Ар-Раҗабу шаһруллаһ", Раҗаб ул минем аем. Ва Шаъбану шаһри, Шаъбан Ар-Раҗабу шаһруллаһ, Раҗаб ул Аллаһның ае. Ва Шаъбану шаһри, Шаъбан ул минем аем. Ва Рамадану шаһру уммати, Рамадан исә умматымның ае дип әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Шуңа күрә Раҗабта әзерләнергә кирәк.
Без бит Коръәндә еш укыла торган аят бар бит шахру рамадан аллази унзила фиһи аль-Qur'ан. Беренче шаратта Рамазан ул Коръән ае. Ашлык ае түгел, Коръән ае. Шуңа күрә ураза турында минемчә Рәҗәптә һәм Шагбанда аңлатырга кирәк, Рамазанда күбрәк Коръән турында сөйләшергә кирәк, Коръән аңлатырга кирәк. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва сәлләмнең шундый хадисе бар бит, теге адәм баласының шундыйрак мәгънәдә, адәм баласының һәр гамәле үзе өчен, ә менә уразасы минем өчен дигән Аллаһ Тәгалә, һәм аның өчен дә үзем түләрмен, үзем кайтарырмын дип. Менә үзем түләрмен, үзем кайтарырмын. Моның мәгънәсен аңлатыгызчы. Ураза шундый бер гыйбадәт, ул башка гыйбадәтләрдән аерылып тора. Чөнки намазымны сез күрә аласыз. Хаҗга барсам, хаҗыма да сез шаһид була аласыз. Ул кабул буламы әле юк, ул икенче мәсьәлә. Ләкин уразамны Аллаһтан башка беркем күрми. Чөнки мин әйтмәсәм, сез белмисез, шулай бит. Бәлки үзем өйдә булганда су эчкәнмен. Беркем аны тикшерә алмый. Аллаһтан кала, Аллаһтан башка беркем аны күрми. Шуңа күрә бу гыйбадәт бер кул һәм Рабб, Аллаһ һәм кеше арасында булган бер гыйбадәт. Шуңа күрә Аллаһ субхана ва тааля бу гыйбадәт өчен махсус мин үзем савап бирермен. Аннан соң, мәсәлән, Коръән укыганда без хадисләрдән укыйбыз, "Ман қара харфан мин китабиллаһ", кем Коръәннән бер аваз, бер харф укып чыкса, "Фалаху биһи хасана", бер изгелек ала. "Вал хасанату би'ашри амсалиха", һәр бер изгелегебез 10 тапкырлана. "Ла aqul алиф лам мим харфун", мин бит алиф лам мим бер харф дип әйтмим, "Бәл aqul алифун харфун, ва ламун харфун, ва мимун харфун". Ягъни алиф лам мим 3 төрле харф булып санала, һәм без аларны укыгач 30 савап алабыз, шулай бит. Ләкин башка хадислар Рамазанда, кыямда, намаз укыганда бер харфка 100 савап бирелә. Рамазанда 700-дан алып 1000-нан алып күпкә тапкырлана. Ләкин ураза өчен без бу саннарны китерә алмыйбыз. Ягъни Аллаһ үзе махсус савапларын бирә. Быелгы Рамазан яңачын барлык шартларында, кибет киштәләрендә он, ярма, бигрәк тә шикәр, кумы сирәгәйгән вакытта, җитди дип әйтсәк инде, махсус хәрби операция вакытында узачак. Ничек уйлыйсыз, менә бу ничектер бер үзгәреш кертәчәкме? Ураза тотучылар әзрәк булмасмы? Бәлки алар күбәердә, теге халык уразага тотыныр, әйме? Менә яңа мөмкинлекләр ае дип карарга мөмкин булырмы быелгы Рамазанны? Ничек уйлыйсыз? Былтыр да 2 ел алдан да шундый ук сораулар яңгырады. Пандемия вакытында уразалар ничек булачак дип. Аллаһ шөкер, сабыр иттек, уразалар узды. Аннан соң аяныч хәлләр булды былтыр, теге зур ифтар вакытында, шулай бит. Ләкин тормыш бара, барыбер безгә сабырлы булырга кирәк, сабырлык кирәк, хикмәт кирәк һәр беребезгә. Иншалла бу Рамазан да узар, иншалла. Бу Рамазан да узар. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва сәлләм, "Ман сама Рамаданан", кем Рамазан аенда ураза тотса, уразалы булса, иманан ва ихтисабан, иман белән бергә, ва ихтисабан Раббыбызның мәрхәмәтенә өмет иткән хәлдә уразада булса, "Гуфира лаху ма тaqaddama min замби", аның барча гунахлары гафу ителер дип әйтә. Шуңа күрә бу сүзне онытмыйча шул турында уйларга кирәк. Сабырлы булып, иншалла Раббыбыз гунахларыбызны гафу итер. Хәзрәт, әлбәттә, менә бу тормышыбызның яңа кагыйдәләре ул халыкны бер төрле куркуга сала, өркетә дип әйтик. Шул сәбәпле теге халык инде азык-төлек тә җыя, мөмкинлеге булганнар техникасын да ала, кемдер анда инде кыйммәтләнгән долларны да җыя дигәндәй. Әлбәттә, инде хәзрәтләр безнең әйтә, мөселман кешесе тормыш сынаулары алдында куркып калырга һәм нәрсәне дә булса инде үзенә тупларга тиеш түгел матди әйберләрне. Чөнки ул Аллаһка инган, Аллаһка тәвәккәл иткән, Аллаһтан гына өмет итә дип. Менә шушындый авырлыклар алдында югалып калмас өчен мөселманга нәрсә ярдәм итә? Тәвәккәлне дә дөрес иттереп аңларга кирәк. Тәвәккәл ул нәрсә дигән сүз, таяну дигән сүз. Мәсәлән, сезон килгәч, бәрәңгәне утыртырга кирәк. Карарга кирәк. Аннан соң безнең кулыбыздан килгән эшләргә кирәк. Аннан соң көтеп торганда без Аллаһка тәвәккәлләнәбез, дуа кылабыз. Чөнки дуада дуа делом, гамәл белән дуа булырга тиеш. Кулыбыздан килгәнчә без эшләргә тиеш. Аннан соң без тәвәккәлләнәбез, тәвәккәллек кылабыз. Әлбәттә, без бөтен сорауларыбызга бер китапта җаваплар бар. Ул да булса Коръәни Кәримдә.
Әлбәттә сынаулар булачак, һәм булырга тиеш алар. Без бу дөньяга, без җәннәткә килмәдек. Җәннәтне казаныр өчен килдек. Һәм бу дөньяда сынаулар булырга тиеш, алар төрлечә булырга мөмкин, төрлечә булачак та. Шуңа күрә Аллаһ нәрсә дип әйтә: "Ва ма яттақиллаһ", кем тақва булса, ядж'ал лаху махраҗа. Аллаһ һәр бер мәшәкатьтән, һәр бер мәсьәләдән чыга торган юлны күрсәтер. Махраҗа ва ярзуқху мин хайсу ла яхтасиб. Һәм ул уйламаган җирдән дә ризыкландырыр дип әйтә. Иң мөһиме безгә нәрсә кирәк? Тақвалык кирәк. Раббыбыздан куркырга. Раббыбыз нәрсә куша? Намаз укырга куша, ураза тотарга куша. Вәләү аману әһлул кура. Әгәр дә бер җирлекнең кешеләре иманлы булсалар, иманга килсәләр, ягъни Аллаһ кушканча әһле суннат буенча иманга килсәләр, игътиқадта булсалар, ваттақау һәм тақва булсалар, аларга бәрәкәтнең ишекләрен ачар идем дип әйтә Раббыбыз субханаһу ва тааля. Шуңа күрә бөтен мәшәкатьләребез, проблемаларыбыз гынахтан килә. Узган елларда да пандемия чыккач, без бу хадисны укыдык. Иҙа Аллаһа зина ва риба фил қария, әгәр дә бер җирлектә зина таралса һәм риба процент алу таралса, уҙина биһалакихим. Аллаһ нәрсә дип әйтер? Аларны һәлак итәргә рөхсәт итермен бу кешеләрне. Башка хадиста кафурал маут, үлем күп булыр дип әйтелә. Шуңа күрә бөтен проблемалар кем гаепле? Үзебез гаепле. Гынахларыбыз күп булганга күрә Раббыбыз безгә сынауларны җибәрә. Димәк, киләсе менә Рамазан һәм ураза гыйбадәте безне бу юлда ныгытырмы? Әгәр дә дөрес иттереп тотсак, иншалла булачак. Чөнки Шабан аеның 10-нчы көнендә Аллаһ субханаһу ва тааля пәйгамбәрбезгә бер аят җибәрә. Я әйюһәлләзина аману. Эй иманлы бәндәләрем, иманлы кешеләр. Минем китабымда бу мәсьәлә бар. Я ул харфун нида. Индәү шакыру харфы. Гарәп телендә алар 6 төрле була. Я, ая, хая, ай, хамза. Я бер дустның икенче дустына мураҗаат итүе. Раббыбыз эй дусларым дип әйтә. Әйюһәлләзина аману, иман китергән дусларым. Ягъни Раббыбыз безнең иманнарыбызга үзе шаһидлык китерә. Ләкин ни дусларым? Кутиба алейкумус сиям. Сезгә ураза фарыз кылынды. Нишләп без фарыз кылынды дип әйтәбез? Имам Хасан радиллаһу ан бер үзенең бер сүзендә булай дип әйтә. Кашан Раббыбыз безгә я юһәлләзина аману. Коръәндә 89 тапкыр Раббыбыз эй иман китергән бәндәләрем дип мураҗаат итә. Бу сүздән соң я бер әмер, я бер тыю килә. Я бер фарыз, я бер харам килергә тиеш. Һәм нәрсә куша Раббыбыз? Кутиба алейкумус сиям. Ураза сезгә фарыз кылынды. Кама кутиба аллазина мин qablikum, әүвәлге халыкларга фарыз булганы кебек сезгә дә шушылай ук фарыз кылынды. Лааллакум таттакун, шаят тақва булырсыз. Чөнки уразада тақвалык кирәк. Без бит әйттек, беренче хадисны сез үзегез әйттегез. Чөнки беркем күрми, тақва булмасам уразада тотмам. Чөнки беркем күрми мине, беркем тикшерә алмый Раббыбыздан башка. Шулай бит. Монда тақвалык кирәк һәм ул тақвалыгыбызны арттыра. Лааллакум таттакун, шаят сез тақва булырсыз. Чөнки ураза ул тақвалыгыбызны арттыра торган гыйбадат. Иншалла тақва булырбыз. Үзегезнең менә беренче Рамазан уразасын, үзексез ураза тотуыгызны хәтерлисезме, ул кайчан булган иде? Хәтерлим, мәктәптә укыганда ничә яшь иде миңа. Кыш көне иде. Бик авыр да булмады. Чөнки хәтерлим, сәгать 3:20 минутта ахшам намазы керә иде. Мәктәптән кайткач инде соңгы обед кебек сыман булды. Кеше үзене зур иттереп хис итә, зур кешеләр кебек. Аннан соң бабайлар белән бергә таравихка барып, бергә катнашу ул бик күңелле. Һәр бер Рамазан ул төрлечә уза. Аннан соң бигрәк тә соңгы елларда хәтерләсәгез пандемия булды, төрле сораулар килә, төрле вызовлар дип әйтеп була. Быел да башкача вызов, башка сынаулар килде. Шуңа күрә барыбыз Аллаһ субханаһу ва тааля барыбызга да сабырлык бирсен. Иншалла. Хәзрәт, әлбәттә безне караучылар, телевизор караучылар беләләр, бу тапшыруыбыз безнең язмада чыга. Сезнең белән әңгәмәнең менә беренче булып 25 мартта Татарстан Яңа гасыр телевизион каналында насихат тапшыруында эфирга биреләчәк. Безнең дин кардәшләребезгә сезнең теләкләрегез Рамазан аенда. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Бу хадисны мин әле генә
укыдым. Башка хадис та бар. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям: "Иза дахала Рамадан", Рамазан ае кергәндә, "Футихат абуабул джанна", джаннат ишекләре ачыла. "Ва гулликат абуабун ниран", тамуг җәһәннәм ишекләре ябыла. "Ва сулсилати шаятин", шайтаннар шылбырга бәйләнә. Һәм башка хадистә Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям: "Ман сама Рамаданан", кем Рамазан аенда уразада булса, ураза тотса, иманан ва ихтисабан, иман белән бергә, Раббыбызның мәрхәмәтенә өмет иткән хәлдә уразада булса, гуфира лаху ма тaqaddama min замби, аның барча гөнаһлары гафу ителер. Иншаллах, Гаит көнендә 2 майда гөнаһсыз килеш, шип-шиста яңа тугандай балалар сыман очрашырга барыбызга да насыйп булсын. Рамазан айы мөбарәк булсын, хәзрәт. Җавапларыгыз өчен Аллаһның рәхмәте яусын сезгә. Аллаһ разы булсын. Саламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ.